20 saat 30 minut эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә хәзер булачак темалар турында. Яңгыры да яуды, җиле дә исте, температурасы да төште. Кыры погода китте менә хәзер. Кыры погода үзебезне яхшы хис итәбез. Казанлылар салкыннарга әзерме? Бу турыда Алия Хайретдинова. 1855 елда ук төзелгән тарихи мәчет айсыз калган. Кадалган гына манара. Түбә исән калган. Без не ул куандырды инде бераз. Чөнки түбәсе дә җибәрелгән булса, безнең эшләр харап иде. Биектау районының Айбаш авылындагы мәчетне ничек һәм кайчан төзекләндерделәр? Рүзәл Шарипов ачыклады. Казанның 9-нчы гимназиясендә бүген дәресләр булмады. Была обнаружена трещина в наружной части этого здания, этого блока. Мәктәпкә нинди зыян килгән сәбәпләре нидә? Укулар кайчан яңадан башланыр? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Рөстәм Миннеханов Төркия президенты Рәҗәп Тайип Эрдоганга Истанбулда булган фаҗигадан соң кайгы уртаклашып телеграмма юллады. Кичә шәһәр үзәгендәге шартлауда соңгы мәгълүматлар буенча 6 кешенең гомере өзелә, 80ннән артыгы төрле яралар ала. Татарстан халкы һәм үз исемемнән бер гаепсез кешеләрнең үлеме сәбәпле кайгыгызны уртаклашам. Төркиядәге тугандаш халыклар белән бергә без дә кайгы хисләре кичерәбез. Һәлак булганнарның якыннарына теләктәшлек сүзләрен җиткерегез. Төрле җәрәхәтләр алучылар тизрәк сауыксын дилә Татарстан президенты, Россия ислам дөньясы стратегик күз алу төркеме рәисе Рөстәм Миннеханов юллаган телеграммада. Көчле җил урыны белән буран, юлларда бузлавык, Татарстанга кыш килә. 3нче көнне республикада тотрыксыз һава торышы хакимлек итә. Елларда Атлантик циклон йогытысында ярты айлык яңгыр яуган, бүген Казанда исә җилнең тизлеге секундына 25 метрга кадәр җитте. Гагарин урамында йорт түбәсеннән купкан шифер узып баручы 63 яшьлек хатын-кыз өстенә төшә. Аның баш сөягенә һәм баш миенә зыян килгән. Татарстанның тикшерү комитеты бу хәлнең сәбәпләрен ачыклый башлады. Авиатөзелеш районында җил гараж түбәсен кайырган, яшел үзәндә агачларны сындырган. Түбән Камада тукталышны аудара. Һава торышыннан тагын нәрсә көтәргә соң һәм чын кыш кайчан җитәр? Бу хакта Алия Хайретдинова. Вот то, что вот он упал, вот протащило, получается, по боковой части, здесь вот поободрало. Ну, маленько там крышку багажника. Авиатөзелеш районында яшәүче Артем Бутинын йокысыз үткәргән көчле җил аның гараж түбәсен ышыртып алып китә. Беркетелмәгән калайлар капка төбендә торган машиналар өстенә килеп төшә. Бәхеткә беркем дә зыян күрми. Листы на крышу гаража сложил, приготовил, чтобы... Калайларны түбәгә алып менеп, кирпечләр белән генә бастырып куйган идек. Көчле җил кирпечләрен дә, калайларын да алып ташладым. Калган калайларны да төшердек, чөнки һава торышына ышаныч юк. Кышка кадәр түбәне ябасы идек тә бит. Хәзер инде җәйгә калдым. Әле ярый төнлә булды, кешеләр йөрми торган чак. Планировалось крышу, да, ремонтировать, но погода внесла свои корректировки, как говорится, и пришлось все убирать. Сейчас уже до лета. Монысы Түбән Кама автовокзалы каршындагы тукталыш кырылмасы. Аны көчле җил берничә секунд эчендә әйләндереп каплый. Автобус көткән җәяүлеләр көч хәл белән читкә китеп өлгерә. Яшел үзәндә көчле җил яшь наратларны томыры белән йолкып ала. Аларны күп профильле лицей каршында утырткан булалар. Вот этот самый холодный фронт, а у нас заток как раз с Арктики идет. Татарстанда инде 3нче көннән бирле көчле җил, җылы Атлантик циклон Арктик салкыннар белән алышынды. Якын көннәрдә температура төшә, 20 ноябрьдә җирне кар капларга мөмкин дип белгечләр. В связи с началом вот этого приземья, по сути дела, Календар буенча кыш 19-21 ноябрьдә башлана, чөнки бу вакытта тәүлек буенча уртача температура 5 градус салкынны күрсәтә, җир өстендә кар ятуы ихтимал. Хәзер атмосферада һава температурасы тиз үзгәрүчән, кискен төшә һәм күтәрелә. Бу исә көчле җилләргә китерә һәм шуңа юлларда бузлавык хасил була. Көчле бузлавыкка машина йөртүчеләр дә әзерләнгән, тәгәрмәчләрен күптән алмаштырып куйганнар. Купил новую резину. Яңа тәгәрмәчләр алдым, иң мөһиме алар яхшы булсын. Ә бузлавык бүген дә сизелә, бурылышта машинаны тота алмый башладым. Не надо торопиться в первую очередь. Ашыкмаска кирәк, тәгәрмәчләр дә кышныкка булырга тиеш. Шул вакытта барда яхшы булачак. Җәяүлеләр дә көзге киемнәрен кышкы туннарга алмаштырган. Яңгырга караганда кыры суык, күңелгә ятышлырак диләр. Вчерашнего дня зимнее пальто приготовила. Салкын айта дип укыдым да, кышкы пәлтәмне кичә үк әзерләп куйдым. Җылы киемнәремне дә чыгардым. Погодалар ярый бит инде. Әллә нинди тундырда кебек салкын түгел бездә. Җәй мотор булды, кояш булды һәр вакыт. Хәзер яңгырлар бетте.
Коры погода китте инде менә хәзер. Коры погода үзебезне яхшы хис итәбез. Аңгыр вакытта өйдә булдым, инде салкын булгач менә чыктым шәһәргә. Жүгереп йөрим салкында. Салкын тимәсен дип. Мәскәүдә дә зыян күрүчеләр күп. Монда җил тагы да көчлерәк, тизлеге секундына 35 метрга җиткән. Шул рәвешле агачларны да аударган, түбәләрен дә куптарган, чүп җыю мәйданчыгы коймасында җимергән. Аның тимер кисәкләре машиналарга килеп бәрелә. Бу көз безне дөрестән дә сыйлады дип әйтеп була. Әбиләр чуагыда булды, кояш тотылуында күрдек. Ә инде бу салкын, җиләс һава торышы озакка сузылмаячак дип белгечләр. Инде атна азагына температура 5-6 градуска күтәреләчәк. Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Көчле җил Биектау районының Айбаш авылындагы мәчетне манарасыз калдырды. Узган елларда ул авып төшә һәм җиргә кадала. Бу гыйбадәт йорты 1855 елда ук төзелгән һәм республиканың тарихи мәдәни мирас объекты булып санала. Аның манарасы хәтта совет чорында да киселми кала. Бирдә хәзердә намазларга, ураза һәм Корбан гаете бәйрәмнәренә җыела торган булалар. Көндә авылда азан яңгыраган. Тарихи чорларны узган мәчетне ни өчен көзге җилдән саклап кала алмаганнар соң? Бу сорауга җавапны Рүзәл Шарипов izledi. Ул чиригән инде. Ул аның гомер беткәндер инде. Без килгәндә дә Айбаш авылы мәчетенең манарасы төшеп кадалган килеш тора иде. Ярым айы калайлары, ширгән такталары янында ятам. Көчле җил искергән мәчет манарасын булай җимерер дип беркем дә уйламаган. Кадалган гына манара. Түбә исән калган. Biz ne olup kuandırdı indi biraz. Çünkü tugası da civerligen olsa bizim işler harap iyi. Аварийный мне сразу курена, ну его мне ремонтировали, делали мне. Ну все, анда нигезлерне мне харагас, нигезлер чин түгел, анда тишеге бар. И вот мне несесе төшеп киткән менә. Ана бит можно я больница на наш дом. Мәчеткә төзекләндерү кирәклеге дә күренеп тора. Диварларындагы буяулары да искергән. Аның нигезен каплап торучы такталары да куба башлаган. Менә шундый зур ярыклар барлыкка килгән. Әлеге мәчет 1855 елда ук төзелә. Районның иң борынгы мәчете ул. 1910 елларда аны такта белән тышлыйлар. 30 елларда ябыла, монда клуб урнаша, ләкин манарасы киселми. Моны авыл халкы әле дә мөгъҗизага тиңли. Совет чорында районда манарасы сакланган бердән-бер гыйбадәт йорты була ул. Тарихи һәйкәл итеп регистрироваться ителгәннән соң, шушы мәчеткә ремонт ясалды, түбәсе алыштырылды, уллакта манарасын жаңадан ремонтладылар. 90 елларда буяп, моторлап, кичкене, әйтегендек косметический ремонт үткәрелә. 2017 елның февралендә авылга танылган архитектор Александр Попов килә. Мәчетнең манарасын тулысынча реставрацияләүне ул 5 миллион сум дип бәяли. Әмма ул чакта мәчет төзекләндерелмичә кала. Халыганы үз көче белән ремонтлап тора, ләкин сәдәха белән генә булмый диләр. Хәзер манара урынын капларга җыйналар. Biz аны томалап куябыз, һичшиксез, анда уже без рәтләп куйдык инде күп мәдәрле өчен. Анда генбәскә үйтеп каплап, яңгыр, штук кар килмәскә каплап куябыз моны, капиталь ремонтлаганчы. Бу бинага артык зыян килми торган итеп без моны саклаячакбыз. Аллаһ ярдәме белән, халык ярдәме белән, инде дәүләт ярдәме белән без бу эшне инде башлап җибәрәбез, башлаганчы беткән эш ди. Ләкин мәчетне нигезеннән үк яңартырга кирәк диләр авыл җирлегендә. Бина тарихи һәйкәлләр исемлегенә кергәнлектән, бар эшне республиканың мәдәни мирас объектларын саклау комитеты белән киңәшләшеп башкарырга кирәк. Белгечләр килмичә манараны да урыныннан кузгата алмыйлар. Тарихи мәдәни объект Татарстан регистрына кертелгән. Шуңа күрә без инде шул комитет белән, дәүләт комитеты белән киңәшеп, нәрсәдән эшне башларга. Бүген менә Рауль Фаритович Хисамуддинов безнең район башлыгы төзелеш буенча урынбасарына күрсәтмәләр бирде. Хәзер шул эшне башлап җибәрдек. Тиз көннәрдә тотарбыз дип уйлыйм. Без дәүләт комитетына мөрәҗәгать иттек. Биредә искәртүләренчә иртәгә Айбашта комитетның күчмә утырышы узачак. Архитектор һәм төзүчеләр мәчетнең торышына бәя бирергә тиеш. Шуннан соң гына нәтиҗә чыгарыла. Манарасы булмауына карамастан монда бүген дә намаз укыдылар. Авыл халкы бинаның үзенә зыян килмәгәндер һәм комиссия эшкә керүдән мәхрүм итмәс дип ышана. Биектау районыннан Рүзәл Шарипов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.
Бүген Рөстәм Миннеханов Чистай шәһәренең тарихи үзәген саклау буенча онлайн киңәшмә уздырды. Быел май айында ул анда шәхсән барган иде. Президент берничә күрсәтмә бирә. Кайбер объектлар белән инвесторлар кызыксына башлаган инде. Район җитәкчелеге бу биналарны төзекләндерү вакытын 2 елдан 5 елга арттырырга тәкъдим итте. Рөстәм Миннеханов тиешле таләпләр үтәлгәндә генә арттырырга мөмкин ди. Моның өчен беренче 3 елда тарихи бинаның тышкы ягын һәм түбәсен тәртипкә китерергә кирәк. Җыелышта әйтүләренчә, Чистадагы тарихи 10 йорт шәһәр өчен бик мөһим дип танылган. Президент киләсе елның 1 апреленә кадәр калган биналар буенча да документларны әзерләп, экспертиза ясарга кушты. Күп кенә йортларның тарихи әһәмияте тиешенчә бәяләнмәгән булып чыга. Чистага туристларны җәлеп итү максатыннан анда пассажирлар пристане төзергә дә уйлыйлар. Рөстәм Миннеханов кунакларга хезмәт күрсәтү сыйфатын яхшырту өчен эшмәкәрләрне җәлеп итәргә, шулай ук глэмпинг программасыннан файдаланырга да кушты. Моның өчен тарихи шәһәрнең табигате дә туры килеп тора бит. Казанның 9-нчы гимназиясендә бүген укымадылар. 900-гә якын бала дәресләрдә онлайн гына катнашты. Шимбә көнне мондагы бер бинада гадәттән тыш хәл килеп чыккан иде. 5-нче блокта идән плитәсе җимерелеп төшә, диварда ярыклар барлыкка килә. Директор бүген безнең хәбәрчегә әйтүенчә, әлеге бина августта авария хәлендә дип табылган була. Анда ремонт барган. Хәзер бу корылманың торышы нинди булуын белгечләр инде ачыклый. Шуннан соң гына балаларның кайда белем алачагы билгеле булачак. Шимбә иртәсеннән бирле мәктәп директорының да, укытучылар әтиәниләрнең дә тынычлыгы юк. Алар укыган мәктәпнең бер бинасында идән какшый, аның бер плитәсе кубып төшә һәм диварында ярыклар барлыкка килә. Ул вакытта бу бина ябык була. В августе месяце... Август айында бу блокның эчке ягының начар хәлдә булуы ачыкланды. Ул сентябрьдән ябылды, анда укытмадык. Октябрьдә ремонт башланды. Шимбә иртәсендә диварында ярыклар барлыкка килгәч, бу эштә туктатылды. Директор сүзләренчә, төзүчеләр бу аерым құрылманың нигезен ныгыта. Мәктәп 1965 елда ук салынган. Нигә ул тулысынча ремонтланмаган дигән сорау туа. В 2013 году был капремонт. Мәктәптә 2013 елда капиталь ремонт булган иде. Дөрес, ул кылачлы булмады. Электр үткәргечләре сузылды, түбә яңартылды, сантехника. У нас проведена электрика. Мәктәптә 898 бала укый, бүген алар барысы да дистанцион укуга күчерелгән. 20 метров сколько? 20 сантиметров. Монда башлангычлар шимбә көнне идән генә укый торган була, шуңа күрә Денис Лыкин шимбәдә бүген дә мәктәпкә бармаган. Балалар шулай өйдә, укытучы безгә заданиеларны WhatsApp-ка җибәрде. Пока бүтәнчә яңалыклар юк. Әтиәниләр алда нәрсә булыр дип борчыла. Бөтенесе растеряны, белмиләр ничек буласын, нәрсә буласын бер кеше белми. Директор да бик күп тапкыр әйткәне бар, безнең мәктәпкә ремонт кирәк дип инде. Наверное, нужно надо было летом это делать. Без сорауларны шәһәрнең мәгариф идарәсенә юлладык. Алар җавапны кыска тотты, язмача гына бирделәр. Гимназиядә 2013 елда капиталь ремонт ясалган була. Хәзер белгечләр корылмада өстәмә тикшерүләр үткәрә. Аның нәтиҗәсе буенча алга таба нишләргә дигән карар кабул ителәчәк. Монда дәресләр үткәрү куркыныч түгелме? Дистанцион уку күпмегә сузылачак. Без сорауларны республиканың төзелеш өлкәсендә күзәтчелек инспекциясына да юлладык. Алардан җавап көтәбез. Укучыларны якындагы башка мәктәпләрдә укыту варианты каралмый. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан башкаласы урамнарына кабат маршруткалар чыгарга мөмкин. Кызыл автобуслар язмышы һәм моннан кем акча эшләр? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Россия президенты Владимир Путин Татарстанның дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм Татавтодор җәмгыяте генераль директоры Айрат Шаймиевка дәүләт бүләкләрен тапшыру турындагы указга кул куйды. Документ хокукый мәгълүмат порталында басылып чыккан. Фәрит Мөхәммәтшин Россия дәүләтчелеген ныгытуга керткән өлеше, парламентаризмны үстерү һәм закон чыгаруда актив эшчәнлеге өчен Александр Невский орденына лаек булды. Айрат Шаймиев күп еллык намуслы эшчәнлеге һәм хезмәттә ирешелгән уңышлары өчен мактау ордены белән бүләкләнә. Таиф җәмгыяте генераль директоры Альберт Шиһабетдинов Татарстан Республикасы алдындагы казанышлар өчен ордены медале белән бүләкләнәчәк. Бу хактагы указга президент Рөстәм Миннеханов кул куйган. Бүләк Татарстан икътисадын һәм сәнәгатен ныгытуга мөһим өлеш кертүе, күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен бирелә. Альберт Шиһабетдинов Таиф акционерлык җәмгыятен оешканнан бирле 1995 елдан җитәкли. Бүген Татарстанда яшәүче 4 кеше ата-ана даны медаль орденына лаек булды. Гөлназ Гыйләҗева, Мансур һәм Лилия Гыйлмуратовлар һәм Айдар Фәриддинов. Әлеге карарга Владимир Путин кул куйган. Исегезгә төшерәбез, ата-ана даны медаль ордены 4 һәм аннан да күбрәк бала тәрбияләгән гаиләләргә бирелә.
Түбән Камада рухи мәгърифәт үзәге барлыкка киләчәк. Шәһәрдә урам аркылы мәчет белән ширкәү төзергә җыйналар. Алар калага керү юлында янәшә сафка басачак. Дин әһелләре сүзенә караганда, бу объектлар ике диннең дуслык билгесе булып торачак. Аларга нигез салына торган урынга бүген Татарстан мөфтие Камил Самигуллин белән Казан һәм Татарстан митрополиты Кирилл бардылар. Түбән Кама шитендә бүген дога тавышы ишетелә. Яңа мәчет төзеләчәк урынга махсус стелла урнаштыралар. Тантанага якын тирә район һәм шәһәрләрнең дин әһелләре, имамнар җыелган. Бүген инде безнең җыелуның максаты шушы шәһәребезгә кергән җирдә яңа дини үзәк. Дини үзәк буларак шушы үзебезнең күңелебезне чиста торган Аллаһ йортына нигез салу максаты белән без җыелдык. Мәдрәсәләр, мәчетләр, олар чиста чишмә сыман. Әгәр дә бер кеше чишмә янына килмәсә, тәһарәтләнмәсә, ул чиста була алмый. Файда китерсен, ахирәттә дә барыбызга файда китерсен. Яңа мәчетне сәлам дип атарга җыйналар. Шул рәвешле ул халыкны сәламләп торачак ди дин әһелләре. Ул юлның бер ягында, каршысында ширкәү сафка басачак. Ул да Түбән Камага кергән кешеләрне каршы алып, үзенә күрә шәһәрнең визит карточкасына әйләнәчәгенә ышана җитәкчеләр. Бүген яңа ширкәүнең дә төзелеше башланды. Руханилар шул уңайдан дуга кылды. Ике объектта да эшләр халык хәйре садака хисабына барачак. Будет построено вот в этом месте два центра. Бу урында ике үзәк барлыкка киләчәк. Ислам һәм христиан дине тарафдарлары аны бергә дусларча төзәячәк. Мөселманнарның үз үзәге безнеке Изге Спиридон гыйбадәтханәсе булыр дип көтелә. Аңа исемне берничә ел элек җыелышып, җирле руханилар очрашуында сайлаганнар иде. Сказано было, что уже несколько лет назад уже была община собралась и решили именно, чтобы он был их покровителем. Якын тирәдә яшәүчеләр шәһәрнең бу өлешендә православие һәм мөселман гыйбадәтханәләре булсын дип берничә ел хыялланган. Динсез кеше ул сүнеп барган сукыр уткыдык. Чөнки кешегә дин кирәк. Һәм менә без монда мәчетне салабыз. Ул иң мөһим әйбер. Булсын мәчеттә булсын, ширкәүдә булсын, безнең монда торган җиребез, Шәбия авылы, без Шәбия торучы кешеләр. Мәчетләр төзелә, яшьләрдә рухилыкны ничек арттырырга, гомумән яшь буынны рухи яктан ничек дөрес итеп тәрбияләргә, бу хакта аерым фикер алыштылар. Укытучылар, тәрбиячеләр, балык булмаганнар белән эшләү бүлеге инспекторлары, җәмәгать эшлеклеләре үз тәҗрибәсе белән уртаклаша. Психлипиан барыбызның бер сүзе бар. Инни буайту лиутаммин макаримал ахлак. Мин ахлакны, әдәп ахлакны тамам кылыр өчен килдем. Әлбәттә, балаларыбызга гына түгел, үзебезгә дә әхлаклы булырга кирәк. Без әгәр дә шушы рухи әхлаки үсеш һәм инде тәрбия турында уйламасак, безнең киләчәгебез юк. Без инде бүген максатыбыз нәни бакчалардан алып, балалар бакчаларыннан башлап, мәктәпләребез, шушы һөнәр ала торган уку йортларында, шушы фән форматына керү түгел инде, ничек уку аркылы балага шушы аның рухи дөньясын байытырга максат куябыз. Рухи әхлакый тәрбияне гаиләдән башларга кирәк дигән фикердә дин әһелләре. Белем бирү учреждениеләре бу эштә ярдәмче булырга тиеш. Каждая социальная группа, каждый на своем месте должен. Һәр социаль төркем, һәр кеше үз урынында, үз вазифасында үсеп килүче буынның тәрбиясе белән шөгыльләнергә тиеш. Башкача булмый. Яшьләр киләчәгә нинди булганны белсен өчен безгә бу эшне башкару зарур. Хәзерге вакытта шәһәр хакимияте, мәгариф идарәсе һәм дини нәзарәте белән берлектә яшьләрне рухи әхлакый тәрбияләү буенча хезмәттәшлек планы әзерләргә җыена. Түбән Камадан Рания Абдрахманова, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Бүген Казанда безнең Татарстан мөмкинлекләр территориясе дип аталган республика яшьләр форумының финалы узды. Катнашучылар белем алды, үз проектларын тәкъдим итте. Кемдер донорлар турында видеороликлар төшергән, кемдер ятим балаларны тормышка яраклаштыру өчен үй дип аталган программа ясаган. Өченчеләре урам театры оештыра. Бүген җиңүчеләрне Лейла Фазлыева бүләкләде. Апрель аенда грантлар конкурсында акчалата ярдәм алган егет-кызлар белән форумда Марат Әхмәтов чирашты. Алар проектларының үтәлеше хакында сөйләде. Алмаз Яруллин Марат Әхмәтовны үз проектының нәтиҗәсе белән таныштыра. Ул яз көне грантлар конкурсында катнашып, аны тормышка ашырыр өчен ярты миллион сум акча ота. Августта Иске Казан фестивален үткәрә, аның проектын Татарстан президенты каршындагы комиссия хуплаган була. Иске Казан республика фестиваленең төп максаты ул да булса туган як тарихын, туган як мәдәниятен, туган як телен һәм гомумән туган якның гореф-гадәтләрен
үстерү, ныгыту һәм саклау. Гүзәл Газидинова яз гүзәле проектының авторы. Үзләр арасында моторлык һәм сәләт бәйгесе 2008 елдан бирле үткәрелә. Хәзер аңа башка шәһәрләрдән студентларын да җәлеп итмәкчеләр. 2023 елда без планлаштырабыз күбрәк басымны патриотика темасына ясарбыз дип, чөнки бу конкурс моторлык конкурсы гына түгел, монда бирәк тә гаилә кыйммәтләре өстенлек итә. Ильяс Гафаров бер юлы 2 проект тәкъдим иткән була. Аларны тормышка ашыру өчен 650 мең сумнан артык грант тота. Тираж проекты танылган татар шәхесләренең яраткан китаплары турындагы видеороликлардан гыйбарәт. Икенчесе машина навигаторын татарча сөйләшергә өйрәтү. Без навигаторны татар теленә тәрҗемә итәргә ярдәм иттек. Гади фразалардан кала әле кайбер креатив фразаларны да тәрҗемә итәргә булыштык. Хәзерәк юмор истәргә. Һәм шушы навигаторның тавышы, әлбәттә, Татарстанда танылган бер шәхес йолдызның тавышы булыр. Безнең Татарстан мөмкинлекләр территориясе республика яшьләр форумында Марат Әхмәтов шундый 13 проектның үтәлешен карады. Күбесе халыкта татар телен өйрәнү теләген көчәйтү, Казан һәм республика тарихы белән кызыксынуны арттыру. Киләчәктә менә алар белән безгә яңадан да шушындый кулачлырак хәтта проектларны яңадан гамәлгә куеп, без үзебезнең рухи менә бу бушлыкны мөмкин кадәр күбрәк татар теле контентлар, татар теле проектлар белән, татар теле чаралар белән без күбрәк тутырга тырышырга тиеш. Шулай булганда гына без үзебезнең телебезне саклап калачакбыз. Форумда Росмолодежь грантлар бәйгесенең җиңүчеләрен дә билгеләделәр. Бүләкләрне Ләйлә Фазлыева тапшырды. Татарстанлылар проектларын тормышка ашыру өчен 6 миллион сумнан артык ярдәм алган. Яшь лидерлар өчен стажировка программасы, үсешендә тайпылышы булган ятим балаларның җәмгыятькә яраклашуы, проектларның юнәлеше төрле. 19 проект, алар төрле күләмдә грант тотканнар һәм бу алар өчен әлбәттә булган инициативаларга, социаль проектларына бик зур мөмкинлек, тагын да алга таба актив эшчәнлекне алып барыр өчен. Быелгы форум тәмам 12 ел дәвамында анда 10 меңгә якын проект каралган, 163 уңышлы гына тормышка ашырылган. Алия Сабирова, Ләйсән Сәитова, Яңа Сыр каналы. Халыкара энергияны саклау көнендә Татыныргызбыт җәмгыяте үзенең нәни кулланучыларыны бүләкләде. Балалар өчен ел сайын Солнечный зайчик дип исемләнгән конкурс оештыралар. Алар әлеге чара ярдәмендә энергия чыганакларын сакчыл кулланырга өйрәтә. Быел иҗади бәйгегә 600 дан артык эш җибәрелгән. И вот она кипит, булькает, и по трубам начинает поступать на турбину. Турбина вращается и вырабатывает электричество. Электричество проводам, идет трансформатор, будет трансформатор. И далее все это идет к нам в квартиру и... Безнең йортларыбызга электр энергиясе әнә шулай урау юллар аша килә. Аны сакчыл кулланырга кирәклеген балалар да яхшы аңлый. Моны үз рәсемнәрендә, кул эшләрендә һәм хикәяләрендә чагылдырганнар. Мин яздым үземнең дус егет турында. Ул инде энергияны нык күп тота торган, гел телефонда утыра торган, аны гел урамга чыгып булмый. Шуңа тотымдаган мин аның турында яздым. Только теге үпкәләтмәс өчен төш күреп яздым инде. Мин бу конкурска бик нык әзерләндем. Алдым беренче урын. Чиктем солнечный зайчикны крестиклар белән. Татыныргызбыт җәмгыяте Кояшлы куян конкурсын 13 ел дәвамында уздыра. Катнашучылар елдан ел артады оештыручылар. Быел да 600 ләп эш килгән. Алар арасыннан иң яхшы 24 иҗат җимешен сайлап алганнар. Актив катнашучы 8 мәгариф үзәген билгелиләр. Бүген җиңүчеләргә бәйрәм оештырып бүләкләр тапшырдылар. Ефантьева Полина Сергеевна, 8 лет, Спасский район. Конкурсның төп максаты табигый электр энергия ресурсларны балаларның бәләкәй чактан ук сакларга өйрәтергә һәм иҗади сәләтне үстерү. Конкурска килгән барлык эшләрне бергә туплап календарь итеп бастырганнар. Наш естественный источник освещения. У нас единственный, это наше солнышко. Соңыннан балаларны Казан энергетика университетына сәяхәткә чакырдылар. Монда уларны энергия саклауның заманча технологияләр белән таныштыралар. Акыллы җиһазлар турында сөйләделәр. 3 ветрогенератора присутствуют. На техническом помещении у нас еще есть солнечная панель и также солнечный коллектор. Чулпан Касымова, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз.
Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания с заботой о каждом, с энергией для всех. Акционерное общество Tata Агролизинг запускает программу Trade-in. Обменяй выгодно старый комбайн на новый. Подробности по телефону 203 86 02. Qozon filarmoniyasi ham Qozon Biyo ansambli taqdim etdi. Yubiley o'yinidan sizning uchun unikal teatrallashtirilgan jurli biyuli tomoshalar. G'ileskar Kamal teatri sahnasida 16 noyabr Otaqli Zangarshal rollarda Golos Deti proyekti finalisti Saida Mahmadjanova, Rustam Nasibulin ham Qozon shahar filarmoniyasi solistlari 17 noyabr Buyuk Yipak yo'li sihriy san'at dunyosina sayohat. Biletlarga Sirru saytida 6+. Оцените премиальный внедорожник Exit VX Limited Edition. Пройдите тест-драйв в Exit-центре РРТ. Только в ноябре с выгодой до 740 тысяч рублей. И в рассрочку на 36 месяцев. Узнайте подробности по телефону в Казани. 207-2080. Exceed. Born for more. Успейте купить квартиру в Казани без удорожания. В ипотеку по ставке 1,9%. Акбарсдом. Дом там, где мы. Звони 212 26 76. Распродажа верхней одежды. Женские куртки от 4599 рублей. Мужские от 4199 рублей. РСФ. Одежда для жизни. Hürmetli tomoshachilar, sizni 23 noyabr Saydash madaniyat uzagida Jircha kompozitor Go'zaliya ham Tataristonning ot qozongan artisti Artur Minhajevning ir-yangi aytasiz so'zlar konsertida kutib qolamiz. Tomosha Innuendo kamera orkestri qatnashida o'zachaq. Rahim etingiz. В современном мире очень важно выбрать ту профессию, где можно проявить себя с хорошей стороны, быть нужным для общества. Профессия строитель будет актуальна и востребована всегда, как бы ни менялся мир. Казанский цирк представляет с 22 октября белорусская цирковая программа «Мост». Внедорожники премиум-класса Exit в Канавто. Exit VX от 4 миллионов 169 тысяч 900 рублей. 7 лет гарантии. Подробности в Exit-центр Канавто. 555 5555. Exceed. Born for more. Я вижу знаки. Они повсюду. Это знак. Путь свой найдешь. Или все потеряешь. И это знак. Мудрость озарит тебя. Или отвернется навсегда. Это знак. Не больше 60. Однозначно. У дорожных знаков нет двойных смыслов. Даже небольшое превышение ставит безопасность под угрозу. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Җылытканнан соң республикага кискен салкыннар килә һәм көз үз позицияларын тапшыра. Киләсе минутларда һава торышы белән якынрак танышырбыз. Данил Мастердан яңа акция. Бары тик ноябрь азагына кадәр үзегез теләгән корпус җиһазына 10% ташлама белән заказ бир. Казандагы телефон 267-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш Бөгелмә баулы азнакайда салкын һава урыны белән кар температура 7 градуска кадәр төшәчәк. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама Яршаллы Алабугада катыра. Кар явачак уртача 5 градус салкын. Төньякта Актаныш Әгәрҗе Менделеевскида явым-төшем ихтималы зур температура 7 градус салкын. Төньяк-көнбатыш Арча Кукмара Балтачта кар явачак уртача 5 градус салкын. Көньяк-көнбатыш Болгар Буа Чүпрәледә кар явачак уртача 4 градус салкын. Чистай Нурлат Мамадышта шулай ук кар көтелә 5 градуска кадәр салкын. Юлларда бозлавык булачак дип фаразлана. Бик игътибарлы һәм сак булыгыз. Сезнең өчен кызыклы мәгълүмат. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә.
Квартиры с чистовой отделкой для тех, кто выбирает жизнь в новом формате. Жилой комплекс «Город-парк. Новые горки». 2-677-677. Горки Медпаркы һәм Горки метросы янындагы Новые Горки шәһәр паркы торак комплексында кулланылышка тапшырылган һәм төзелеп килүче кирпич йортларда фатирлар чиста һәм дизайнер эшләнмәләре белән тәкъдим ителә. Тулырак мәгълүмат 2677-677 телефоны буенча. Грань төзелеш компаниясе. Башкалабыз Казанда кар явачак, уртача 5 градуска кадәр салкын. Җил төньяк көнбатыштан атмосфера басымы терекемеш баганасының 753 миллиметрын тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 70%. Җирнең магнит кырытыныш. Бүгенгә менә шулар. Студияда Эльвина Насыбуллина иде. Сау сәламәт булыгыз.